Яңа елны көтәменме, әллә туган көнемне? Икесе дә шундый рәхәт, сөендерә күңелне. Минем инде гел шул булыр, кеше төсле түгелдер. Шушы вакытта туганым, язмышым бүләгедер. Ходай биргән барысында, бүләген, көенечен, жәлләмичә биргән икән, тигезләп минем өчен. Туган көнгә тик куанам, өстәлсә дә еллары. Булсын алар, шөкер диям, сайрасын былбыллары. Сихри мөгъҗиза бу көннәр, тылсымлы һәр кичләре. Күңел канатланып көтә бәхетле мизгелләрне, күңелле бу көннәрне.